Язгы кыяшлы сәлам сезгә, Майдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм бүген аны мин, Альбина Апанаева, алып барам. Май айы хит-парадка нинди яңалыклар алып килде дип уйлыйсыз? Әйе, дуслар, яңа исемнәр, яңа клиплар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кирип тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Хайретдиновлар май бәйрәмендә Рамилнең дәү әниләрендә кунакта булганнар. Балалары Әминә белән Салават догылар укып күрсәткән. Моның өчен дәү әниләре пенсияләреннән үзләренә өлеш чыгарган. Мин кичкенә чакта шигырь җыр өчен күчтәнәш бирәләр иде. Ә балаларыма дугалар укыганнар өчен, диде Рамил. Bağışladım Күңелемнең сагыш моңнарын Йокыларга китсәм сине уйлап атты таңнарым Сиңа килдем үтеп өмүремнең Каршылыклы авыр юллары Ач әле ач миңа йөрәгеңнән Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Урап хыял тауларыннан Сиңа килдем, сиңа карыйм мин Ничек икән инде Йөрәгеңә ачкыч табыйм мин Синең өчен генә мин бит яшим Ничек икән сиңа ярым мин Ач әле ач миңа Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Ач әле ач миңа Яшьлек серләр анда калмасын Ничә еллар буе сине көттем Күңелкәем инде шатлансын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын Бәхетебез бикле ятмасын
Резидә Госманга концертлары вакытында берсеннән-берсе кызыклы һәм шул ук вакытта сәер сораулар бирәләр икән. Мәсәлән, теге яки бу җырыңны кемгә багышладың? Иреңнән аерылгансың икән, бигрәк ябыккансың икән яки тазаргансың һәм башкалар. Резидә кайвакыт бу сорауларга дөресен, кайберләренә уйнап, көлеп җавап бирәм ди. Yanımda seni iske alam, düşlerime günde giresin. Yazmışımın par kanatı itip, seni yine ile göresin. Ak şişkeler min ağzıma desin, üzme desin mahtur güllerde. Düşünü küp kirek mi diler, yanda bulsan barış o gider. Gönlümni sağışlarga salıp, ümitimni üzüp sen gitme. Ak şişkeler min ağzına desin, üzme desin mahtur güllerde. Yansın eli, birmin seni başka bir evge, seni yine üzülüp yaratkanı, bilmeyeli bilmi bir evde. Ak şişkeler min ağzıma desin, üzme desin mahtur güllerde.
Әйгіл Зәйнуллина тирән эчтәлекле этник композиция өстендә эшләвен әйтте. Җәйгә әзер булыр дип өметләнәм ди ул. Моннан тыш Әйгіл тиздән Керфекләрең синең нигә кара җырына клип төшерергә башларга җыена. Клипның эчтәлеге, сюжеты турында киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Дилә Нигъмәтуллина Сырама җырына төшерелгән клибында бөтенләй яңа образда күренә. Беренчедән, аның чәч озынлыгы кыска. Икенчедән, ул блондинка. Бу образын тамашачылар да, Дилә үзе дә яраткан. Бәлки аңа тормышта да кыска чәчле Дилә Нигъмәтуллина булыргадыр. Ничек уйлыйсыз, дуслар? Süyesin dip sırama, elleniler yorama, üzen uylay sözge karama, ey. Sereng açsan yat katarala, tutu kıştay sin sayrama, vakit jitkeş barsa aşıla, Sırama sırama, yanlış oylar gitme oylama. Sırama sırama sırama, yanlış oylar gitme oylama. Sırama sırama sırama, yanlış oylar gitme oylama. Sırama sırama sırama,
туктала, bir yürekке бәхет кала, bilgenlerini başka sırama. Kolundağı bəxtin ışkındırma, bir yuvaltkaş bitsin bula, dürüsüzge aşı saklama. Sırama sırama sırama, yanlış oylar gitme oylama. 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 Rifat Hüsniyer bilen яшь җырчы Җамал Әлфис Кыямовның «Сине көтәм» җырын яңа заманча яңгырышта тәкъдим итә. Бу җырны Әлфис абыйның кызы Әйгөл Кыямова рөхсәте белән яздырдык. Җырны Әлфис абыйның һәм көй авторы Рөстәм Вәлиевның якты истәлегенә багышлыйбыз, диде Рифат. Tağın kızlar җитте, Мәне тağın яфрак кояла, Салкын көзнең сары төсе, Сагыш сала күнәр бояга. Кайдан сине эзлим икән, Кошлар белән китим икән, Инәремдә талмас җилкән, Юлларымда сары ширәм, Yollarında sarı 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 şiren. Килсин, килесин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзеңә кил, әле дә сан түгел. Килсин, килесин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә сан түгел. Көзге тойгы салкын җиледән, Өшегәнме әллә баян, Син яшәгәч яшим интән, Күңел белән сиңа сыянам. Тәрәзәдән карыйм тышка, Көҗәйенә тагын кышка. Өметемне юкка баглыйм, Быелгы көз үтәр бушка. Килсин, килсин, үзең кил, яратам шуны бер. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә
келесин өзің кел яратам шуны біл келсин келсин өзің кел әлі да сан түгел Келесин өзің кел яратам шуны біл келсин келсин өзің кел яратам шуны біл келсин келсин өзің кел яратам шуны біл келсин өзің кел әлі да сан түгел келсин келсин өзің кел яратам шуны біл келсин келсин өзің кел әлі да сан түгел келсин келсин өзің кел әлі да сан түгел Гүзәл Гарафиева бер юлы 2-3 җирдә эшләве турында әйтте. Моңа өстәп әле ул әниде. Мин төнлә дә, көндез дә, ял көне дә эшлим. Кайвакыт качасым, югаласым килә. Әмма бер нигә карамастан үземә көч табып алга барам. Елап йөрергә яратмыйм, диде Гүзәл. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар өзелеп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә, син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа
Күптән түгел Дәмирә Саитова Дүртөйле шәһәрендә танылган композитор Мөфтәддин Гыйләҗевнең иҗатына багышланган кичәдә катнашкан. Мөфтәддин абый искиткеч моңлы эчтәлекле җырлар авторы. Аның җырлары мәңгелек ди Дәмирә. Мөфтәддин Гыйләҗев узган елның апрель айында арабыздан китте. Allah'a şükür. Ağırlıklar sındırmadı, bulabildin düzün. Sen layıklı karşılıysan ömrünün gözün. Süyüklüm dip de şuşun var, eniyem dip eytüşün var. Neney diyem, üzülüp sağınıp kilüğünü kütüşün var. Bәхеткә сәң түптү gerek, күзләргенә тимәсен. Кайгы хәсрәтенең җилләре бәгыреңне телмәсен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınıp килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınıp килүеңне көтүшең бар. Исән сау һәм сәламәт бул, рәхәттә генә яшә. Рәхмәтләрем чиксез диеп, йөрәк сиңа өндәшә. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınып килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınып килүеңне көтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp sağınып килүеңне көтүшең бар. Хит парадны Газизә дәвам итә. Бу аның сәхнә тәхәллүсе. Ә үз исеме Зәринә Хәсәншина. Таныш исем бит. Сәхнәдә ике Зәринә Хәсәншина булмасын өчен, җырчы сәхнәдә Газизә дигән исеме белән чыгарга уйлаган. Бик матур исем. Уңышлы һәм гомерле булсын. Иң тәмле сүзләрең рәсим, кызганма сөйгәнеңнән.
Илгизәр Исламовның Вәсим Вахитов сүзләренә иҗат иткән «Әткәемнең куллары» җыры быел Яңа татар җыры конкурсында җиңү яулап 50 000 сум премияга ия булган. Әлеге җырны Азат Тимершаих башкара икән. Ә хит-парадта Илгизәр Исламовның «Соңгы сөю» җыры катнаша. Моңсуланып, җиле үтә үзәккә, соңгы сөю соңлап килә, әчесен салып йөрәккә. Соңгы сөю соңлап килә, әчесен салып йөрәккә. Офыкларга туташа, уйландыра, моңландыра, хисләр алда җыраша. Уйландыра, моңландыра, хисләр алда җыраша. Ул күзләр генә, кашлар җиткәч ни булар? Көннәрдә, бураннарда, мәхәббәттәй суыныр. Көннәрдә, бураннарда, мәхәббәттәй Кайым ярсып торсын, назларга, иркәләргә, сөйгәннәргә рәхмәт әйтик. Уятып иртәләрдә, сөйгәннәргә рәхмәт әйтик. Уятып irtələrdə, oyatıb irtələrdə. Алсу Фазлыева әтисе вафат булганнан соң ярты ел җырлый алмаган. Аннан соң пандемия башланган, аннары Алсу авырга уза һәм дөньяга зифа туа. Инде хәзер Алсу белән Азат яңа сезонга матур программа әзерлиләр. Репертуарыбыз матур, эчтәлекле җырлар белән баетылган. Концертыбыз яшьләргә дә, өлкәннәргә дә туры киләчәк, диде Алсу. Язар алдынан ойла,
Сөйләр алдыннан тыңла, йөрәк белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Bir kimden birini kütmez, sirlerini bilgirtmez. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün ötmez. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләреңне Җирләр күкләргә карап. Бүгенгә тәмам дуслар. Барыгызны да якынлашып килүче бийек җиңү көне белән тәбрик итәм. Илләребез тыныч, имин, күкләребез һәрчак аяз булсын. Мин, Альбина Апанаева, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.